Ай-яй-яй, бегут. Косточку одну-то как я на вас разделю? Сами поделите. А? Нате. Нате. Изге көңілі Нина Павлованың һәр иртәсе Мирный бистәсендәге хуҗасыз кешекләрне ашатудан башлана. Бистәдәге йорт тирәсендә бу җан ияләре 3 ай элек барлыкка килә. Этләрнең анасы да гел янәшәләрендә. У нас все и сын, и муж, все уж больно любим животных. Все вот самое, ну, кормим их, и прохожие идут, смотрю, кто хлеб кинет, кто чего-то кинет. Они горяченькое просят, супчик им надо. А у нас и своя собака, и кот, и куры. Кешекләр кар көртләре каплаган торба эчендә яшиләр. Бу тирәдә моңа кадәр этләрнең аналары гына йөргән. Тик 4 кешек тә күренә башлагач, Мирный халкы чаң суга. Этләргә ничек ярдәм итәргә, аларны кая куярга. Кышкы салкыннарда хайваннар язмышы өчен борчылучылар да табыла. Нина Павлова белән Роза Андреева нәкъ шуларның берсе. Потом смотрю, они вылезли 4 штуки, а куда их девать-то? Никто их не берет, они голодные. Вот и мы кормим постоянно их. Последний вкус. У меня самой 5 кошек. Нина Павлова ире һәм улы белән этләргә агач тартмадан йорт та ясап куйган, тик ул да вакытлыча гына. Бүгенге көндә җаваплы хезмәтләрдә хуҗасыз этләр буенча эш алып барыла. Кечкенә күчекләргә шәһәр мәдәният йорты да битараф калмаган. Уважаемые жители, если у вас есть возможность и желание, хотите вот хорошего друга себе, да, то, пожалуйста, обратите внимание на 4 маленьких клубочка, маленьких щеночка. Они такие замечательные, такие миленькие. Так хочется, чтобы они обрели свой дом и своего доброго хозяина. Берсеннән-берсе матур күчекләр кирәк булганнар Мирный бистәсендәге мәдәният йортына мөрәҗәгать итә ала. Аделя Бурханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.